Сәлам, дуслар! Сәлам. Нәрсә ул Фәнсар мәктәбе һәм ул оештырган конференцияларда ничек катнашырга? Һәм ни өчен анда катнашырга кирәк? Бу сорауларга без җавапны тиздән беләчәкбез. Чөнки бүген бездә кунакта әлеге конференцияне оештыручыларның берсе Тимерхан Шайхетдинов Һәм Фәнсар мәктәбе конференциясында җиңүче Данис Хисматуллин. Сәлам, егетләр! Сәлам. Сәлам. Фәнсар мәктәбе нинди мәктәп ул? Әлеге проект мәктәп исемен йөртсә дә, һичшиксез без аны теге гадәти без укый торган мәктәп дип аңлата алмыйбыз, чөнки Фәнсар үзе ике өлештән торган сүз, мәсәлән, фән сарае, яме. Һәм шуңа күрә ел дәвамында балалар мәктәптән тыш шулай ук тагын башка бер белем чыганакларын эзләгәндә, алар өчен нәкъ туры килүче бер проект ул Фәнсар мәктәбе. Онлайн укыту, күчмә сессиялар үткәрү, шул конференция әлеге мәктәпнең бер кульминациясе булып тора. Әлеге бөтен алымнар белән бергә безнең балалар, укучылар үзләрен мәктәптән тыш белемнәрен ныгыта алалар һәм инде әлбәттә фәндә үсеш өчен бер мәйданчык табалар. Быел Фәнсар мәктәбе 5-нче фәнни-гамәли конференциясын уздыра. Әлеге конференцияның төп максаты нидә? Bütün сәләт проектлары кебек, әлеге конференция безнең сәләтле балалар һәм талантлы яшьләр белән эшләүгә юнәлгән һәм нәкъ менә бу проектның махсус ягы без мәктәп укучыларында, яшьләрдә, балаларда менә шул фәндә активлаштыруга күз тотабыз, чөнки нәкъ менә университетка, институтка кергәндә балалар, кичәге балалар инде, бүгенге студентлар фән белән таныша башлыйлар һәм инде кай вакыт аны белән ничек шөгыльләнергә, ничек фәнни мәкаләләр, ничек фәнни эшләр язарга, ничек фәнни проектларны чынга ашыру проблемасы белән очрашалар. Һәм нәкъ менә шул мәктәп чагында, нәкъ менә шундый теге фәнни яктан үскән, фәнни як белән таныш булган, гомумән төрле фәндә, төрле фәннәрдә эшләре булган яшьләрне тәрбияләү һәм аларга ярдәм итү, аларга нидер бүләкләр, мотивацион система оештыру ул һичшиксез безнең конференцияның төп эштәлеге булып тора. Бу конференцияда катнашу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җавап бик җиңел. Сәләт.biz сайтына керәбез. Сәләтнең өске өлешендә без күрәбез төрле проектларга гаризалар. Һәм басабыз Фәнсар конференциясе һәм инде әлбәттә үз гаризабызны тутырабыз. Шулай бөтен нигезләмәләр безнең Татарстан мәктәпләренә җибәрелгән. Һәрбер укучы, укытучы белән сорашып, алар белән киңәшләшеп, әлеге нигезләмәне тулы рәвештә мәктәптә дә, сәләтнең сайтында да күрә ала һәм инде әлбәттә гаризадан кала тагын нишләргә кирәк икәнен белә ала һәм инде әлбәттә тагын бер кат әйтәм, 31 мартка кадәр безнең әлеге гаризалар кабул ителә һәм инде сәләт йортында әлеге конференцияның үзе узачак апрель аенда инде. Конференцияда кемнәр катнаша ала? Конференцияда теләк белдергән безнең теләсән инде мәктәптә укый торган 8-11 сыйныф укучылары. Данис, әлеге конференцияда син ничәнче тапкыр катнашасың һәм нинди эш белән? Үткән ел мин беренче мәртәбә катнаштым һәм анда минем Ибрахим Сәләховның Кылымак хикәяләре әсәрендә төрмә шәхес иреген чикләү темасы иде. Ни өчен син нәкъ менә бу теманы өйрәнергә булдың? Минемчә, социаль репрессия чоры корбаннары турында хәзерге көндә бик аз мәгълүмат бар һәм шул теманы өйрәнергә булдым. Конференцияда катнашу сиңа нәрсә бирде? Беренчедән әлбәттә тәҗрибә, икенчедән сәләт әлбәттә ул танышу мөхите, дуслашу мөхите, әлбәттә дуслар бирде. Синең эшең җиңсен өчен ул нинди булырга тиеш? Минемчә, эш җиңсен өчен ул беренчедән җиренә җиткереп эшләнгән булсын һәм аны тәмләп тапшырырга кирәктер. Килүегез өчен зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Сезгә дә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде телевизорны караучы балаларга мөрәҗәгать итәсем килә. Хөрмәтле укучылар, кызлар, җегетләр, шул конференция чынлап та сезнең өчен бик шәп мөмкинлек. Шуңа күрә 31 мартка кадәр Фәнсар конференциясенә гаризалар кабул итү кампаниясе дәвам итә һәм инде әлбәттә үз мөмкинлекне утыгыз һәм инде хөрмәтле әтәниләр, шулай ук сезгә аерымында шу балаларны катнаштырыгыз, чөнки әлбәттә бу аларга киләчәктә бик тә кирәк булачак. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.